1923 ел Россия күләмендә укытучылар һәм остазлар итеп игълан ителгәнлектән Татарстан мәгариф хезмәткәрләре профсоюз оешмасы «Одна профессия на двоих» исемле акция игълан итте. Бу икесе дә мәгариф өлкәсендә педагоглар булып эшләгән семьяларны барлау һәм аларны матур яшәү рәвешләрен халыкка күрсәтү максатыннан оештырылды. Без декабрь айында шушындай семьяларны барлый башладык. Электә безнең мәгарифтә күп булган ирле-хатынлы, безнең районда күп булган ирле-хатынлы укытучы булып эшләүче мөгаллимнәребез. Бүгенге көндә без 42 семьяны барладык. Алар һәм ЗАГС бүлеге белән сөйләшеп, шушы гаилә көнендә аларны бергә җыйнап, матур бер бәйрәм үткәрергә уйладык. Бүген бу бәйрәмгә 41 семьябызда килде. Бәйрәм алар өчен озак елларга исәрендә калырлык булыр дип ышанып калабыз. Яңадан да әле без укытучылар октябрь айында династияларында барлар. Шундый бездә